Матур традицияне дәвам итеп, агымдагы елда да районда талантлы, иҗади эшләүче укытучыларны, тәрбиячеләрне ачыклау максатында Ел укытучысы, Ел тәрбиячесе 2020 район конкурсы оештырылып, өченче февраль көнне Түбән Яркәйдәге лицей базасында җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы булды. Бәйгедә 16 укытучы, 11 тәрбияче катнашты. Алар 27 гыйнвардан башлап өченче февральгә кадәр үзара көч сынашты. Конкурсантлар ачык дәресләрдә, интернет-ресурсларда һәм эссе аша укытуның заманча процесслары, мәгариф өлкәсендәге үзгәрешләр, тупланган тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Компетентлы жюри каршында ачык дәрес алып бару осталыкларын күрсәтеп, үз анализ да ясадылар. Мастер-классларда, түгәрәк өстәлләрдә катнашып, төрле яктан белемнәрен ачып салдылар. Әйтергә кирәк, конкурсантлар арасында күп еллар эшләүче тәҗрибәле педагоглар да һәм яшь белгечләр дә бар иде. Тантанада район финалистларын, аерым номинацияләр буенча җиңүчеләрне, актив катнашучыларны район мәгариф бүлеге белгечләре, жюри әгъзалары тәбрикләде. Ә инде иң-иңнәрне котлау өчен сүз район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашаповага бирелде. Буквально, как уже было сказано, неделю назад мы вот в том же составе собирались здесь как раз при открытии нашего столь значимого для всех для нас профессионального конкурса «Учитель года», «Воспитатель года-2020». И на протяжении недели мы успели посмотреть 16 уроков, 11 занятий в детских общеобразовательных учреждениях, 27 мастер-классов, столько же изучили личные сайты наших педагогов. И, конечно, 16 эссе было написано, и все они были проанализированы. Уважаемые коллеги, я думаю, от нашего конкурса на этой неделе вы получили массу положительной энергии, оптимизма, то, что вам обязательно, обязательно пригодится в вашей дальнейшей работе, творческой работе. И вот по истечению данных конкурсов было определено 9 финалистов, которые они по результатам баллов вышли. И сегодня состоялся у нас завершающий последний этап конкурса «Разговор за круглым столом». Тема сегодняшнего разговора была действительно актуальна для сегодняшнего дня. Воспитание в школе в условиях современных вызовов. Действительно, тема очень актуальна. Несмотря на то, что у нас мир меняется так быстро, очень много изменений происходит в сфере образования. У нас появляются новые технологии, цифровые образовательные технологии. Но тем не менее, учитель всегда есть, будет и останется в центре внимания. Учитель всегда будет учителем. Ел тәрбиячесе 2020 исеменә Үрнәк балалар бакчасы тәрбиячесе Рита Янгирова, Ел укытучысы 2020 исеменә Кушбахты урта мәктәбенең химия фәне укытучысы Гөлназ Хуҗина лаек булды. Хочу сказать сегодня огромное спасибо нашим многоуважаемым жюри за их безграничное терпение, стойкость, компетентность, за умение быть примером во всем, за то, что вы так высоко оценили мой труд, мою работу. Сегодня я стою на сцене победитель конкурса «Учитель года». Но это не только мой труд, это не только моя победа, это наша победа. Хочу сказать огромное спасибо моему директору, нашему директору Кушбахтинской средней школы Айголь Рафаиловне. Если в школу придут такие умные, образованные, молодые, креативные, с желанием работать молодые учителя, школа будет жить. Уважаемые конкурсанты, позади бессонные ночи, хлопоты, беготня, но приятные хлопоты. Завтра начнутся будние дни, и завтра я пойду в свою родную школу, в свой родной класс, родным ученикам. Начнутся уроки, консультации, экзамены. И дай Бог, чтобы это продолжалось как можно дольше. Спасибо всем! Тантанада барлык конкурсантларга мәгариф бүлегенең Почет грамоталары, кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Бергә эшләгән коллегалары, дуслары, якыннары чәчкә гөлләмәләренә, истәлекле бүләкләргә күмде. Күңелле бәйрәм чарасы лицей укучыларының музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды. Однажды день был грустным, я сидела одна. Мне было скучно, а на улице лил дождь, как из ведра. И вдруг пришел Сережка и принес с собой в руках. Угадайте, что? Не книжку, и не куклу, и не мишку, и не мятную резинку, а старинную пластинку. Ее включили мы, и вдруг перевернулась вся вокруг. А ручки хлоп, ладошки музыки так, а ножки клап, клап, перевернулся потолок. А ручки кап, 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 по стеклам и по мокрым крышам. Танцуйте вместе с нами, те, кто нас слышит. Топ, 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 кап, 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 хлоп, хлоп, перевернулся потолок. Целую неделю с утра и до утра танцуем без обеда и сна. Конкурс тәмамланды. Барлык борчылулар артта калды. Алда янә эш көннәре, балалар, дәресләр. Әмма чын укытучы, тәрбияче беркайчан да бер урында гына тукталып калмаячак. Алга таба яңа биеклекләргә үзенең артыннан укучыларын да алып барачак. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.